Минең әсәйем Даушева Мәрйәм Шаймәрдән кызы. 1941 елда һугыш башланганда ни бары 10 яшьтә генә була. Ятим калган бала бер туган апаһында яшәй башлай, ә инде уның өс бер туган агайлары бер атлы фронтка китеп, шунда һәлак була. Береһе лә тере килеш кайтмый. Минең әсәйем тыл ветераны. Һугыш башлангандан ук колхозда эшләй башлай. Бөтә авыл халкы үҙләре аслы туклы булуына карамастан фронт өсөн ең кытканып колхозда эшләйләр. Тап ошо батырлык өсөн Учалы районы Ахун авылының Кызыл партизан колхозы беренче дәрәҗәле Ватан һугышы орденына лайык була. Һугыш елдарында фронтта эшләгәндәренә минең әсәемнең бик зур өлеше бар.